Сәлем дуслар, бу Татар YouTube каналы. Хәзер мин Сан-Францискода, һәм инде бүген без ерак юлга чыгабыз, чөнки безнең Гранд Каньонны күрәсе килә. Әлбәттә, мин бу елны бер көндә узмыйм, чөнки бүген без соң чыгабыз, сәгать 3-ләрдә, 4-ләрдә. Бүген без 500 километр узабыз, ә иртәгә 800-900. Әгәр дә сез әзер булсагыз, киттек. Америкада без арендага машина алдык, һәм хәзер мин сезгә аны күрсәтәм. Бу яктан ул купе, ә менә бу яктан ул хэтчбэк. Беренчедән, нәрсә миңа бу машинада ошый? Юк, зарядка түгел, а Apple CarPlay. Димәк, тоташтырасыз телефоныгызны. Беренчедән ул зарядканы бирә, әлбәттә. Икенчедән, мин Wi-Fi булган вакытта маршрутны керттем, һәм ул монда сакланды. Димәк, безне көтә 468 километр. Киттек. Карагыз әле, тегендә пробка. Ләкин бар айрым юл, ни өчендер ул бушрак. Әгәр дә машинада 2 яки күбрәк кеше утыра икән, сез бу юлдан бара аласыз. Әгәр дә машинада бер генә кеше утыра, сез пробкада утырасыз. Ни өчен бу эшләнгән? Чөнки күп машиналар булмас өчен. Бер машинада берничә кеше барырга тиеш. Ни өчен бер кеше бер машинада йөрергә тиеш. Шуңа күрә без икәү, без бергә Carpool. Менә монда язылган Carpool дигән. Чыктык трассага нихаят, монда 120 километр барырга була. Урамда караңгылата, инде караңгылатты. 240 километр кала. 470 километр, well done. Монда кунабыз, иртәгә 700 километр көтә. Хәерле иртә дуслар, бу Бейкерсфилд шәһәре. Бүген 2 март Казанга яз килгән, Америкага инде җәй килә башлый. Бейкерсфилд шәһәре турында ишеткәнегез бармы? Миндә юк, ләкин монда Корн төркеме оешкан. Металл, рок, мин үзем тыңламыйм, белмим, бәлкем сез беләсездер. Безгә 700 километр кала Уильямс шәһәренә. Biz анда кунабыз, а Уильямс шәһәреннән Гранд Каньонга 100 километр кала. Ул бик аз. Киттек дуслар. Әнә монда двойная сплошная, ләкин без үтә алабыз шул двойная сплошнайдан. Чөнки әгәр дә заправкага яки кибеткә керү булса, двойной сплошнайдан сез үтә аласыз. Менә шулай. Бензин монда $3, $3,5 тирәсе тора. Ләкин бу литрга түгел, бу галлонга. Галлон ул 3,7 литр тирәсе. Шуңа күрә уртача 1 литр 70-80 центка чыга. Киттек. Бу машинада бар круиз контроль. Мәсәлән, мин хәзер сәгатькә 75 миля барам. Һәм круиз контрольгә куям. Педальләрдән аякларны алам һәм рәхәтләнеп барам. Аяклары ял итә. Круиз контроль 75 миля, ягъни 120-122 километр алып бара безнең машина. Ә син булай ял итәсең, карыйсың. Менә дуслар, безгә 500 километр алга барырга кирәк. Бернинде борыллар юк, бернинде развязкалар юк. 500 километр алга барабыз. Америкада еш кына очратырга була. Менә шундый тәгәрмәчле өйләр. Бу хәтлек зур джип беренчедән һәм үй. Сәлам дуслар, сәлам. Тәгәрмәчле үй.
Менә моның белән Америкада сәяхәт итәргә бик шәптер инде. Йоу, без килеп җиттек. 740 километр үттек. Нәтиҗәдә 1200 километр. 2 көндә бик зур рәхмәт минем белән булганыгыз өчен. Лайк куегыз һәм күрәсезме, монда кар. Монда кар. Калифорниядә кояш кыздыра, монда кар. Бу видеога репост ясагыз һәм шул репост ясаган кешеләрдән мин берсен сайлыйм да шуңа 66-нчы трассадан джип алып кайтам. Юк, шаяртам, джип түгел. 66-нчы трассадан сувенир, магнитик. Шуңа күрә репост ВКонтакте төркемендә. Ярый, күрешербез. Иртәгә без Гранд Каньонга барабыз, аннан аерым чыгарылыш булачак. Рәхмәт, сау булыгыз.